Бүген 13 апрель Россиядә хәйриячеләр көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан бүген Казанда өр-яңа оешма хәйриячеләр клубы барлыкка киләчәк. Әлеге клубны оештыручылар эшмәкәрләр Ильяс Гыймадов һәм Рәнис Сафин бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Ильяс, хәерле көн, Рәнис әфәнде. Эш барышында вакыт табып студияга килү өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, ике уңышлы гына эшләп килүче татар эшмәкәрләр клубын оештырырга алынуы беренче карашка аңлашыла шикелле. Ләкин аңлашылып та бетми. Без шундый заманда яшибез, кызганычка каршы. Кешедә акча, мал күбрәк булган саен, аның тагыда күбрәк табасы килә, күбрәк үзенең китәсе килә. Менә сез клуб оештырырга булгансыз. Моның фикере төп нигезе нәрсәдә нигезләнгән? Нәрсәдән килеп чыкты бу фикер сезнең? Хәерле көн, тамашачылар, рәхмәт шакыруыгыз өчен, чакырсагыз киләбез, сөйлибез. Бу клуб безнең эшмәкәрләр клубы. Инде аны дөресен әйткәндә, безнең приют человека дигән шундый проект бар инде. Ул Татарстан. Күп кешегә яма Казанда яшәүчеләргә. Без Татарстан буенча бүгенге көндә 1800 порция кайнар ризык ашатабыз көн саен мохтаҗларга. Шулай Рамазан вакытында гына. Юк, бу ел дәвамында 365 көн саен төрле Казанда безнең 6 җирдә һәм районнарда күптән түгел генә без Буада ачтык һәм 22 апрель көнне Питрәчтә ачачакбыз Аллаһ теләсә. Инде без менә шулай дустым тагын калган безнең инициативный группа дип әйтгәндә эшмәкәр дусларыбыз белән утырдык та менә бу проектны 1800-дән ничек 10 мең иттереп ясап була. Чөнки Татарстанның бар әле төбәкләре, кайда әле безнең урыннар юк, Казанда да бар әле шундый точкалар, кайда мәсәлән сырыйлар, үзләре сырыйлар, ашыгыз дип. Димәк, мохтаҗлар бар дигән сүз име? Мохтаҗлар бар. Мохтаҗлар теге йортсыз кешеләр дә бар. Ләкин без уйладык та 1800-дән ничек 10 мең ясап була. Без үзебезнең генә ресурслар белән җитә алмыйбыз. Шуңа күрә шундый башка фикер килде. Нишләп безгә клуб, эшмәкәрләр клубы ясамаска? Шулай итеп, интернетны ачып карасак, 13 апрель эшмәкәрләр меценатлар көне икән, оказывается, Татарстан, Россиядә. Икенче төрле аны рәхмәт көне дип атыйлар икән. Шуңа күрә без инде менә шушы датага билгеләп, без үзебезнең клубның беренче заседаниесен ясыйбыз. Анда 30лап компания инде булачак Аллаһ теләсә. Без менә үзебезгә максат итеп куябыз. Татарстан без голодных, Татарстан мохтаҗларсыз дигән лозунг алып инде Аллаһ теләсә Рамазан аенда шушы клубны эшчәнлеген башлап җибәрергә Аллаһ теләсә. Безнең татар халкында хәйриячелек тарихы бик бай. Менә кайсы гына мәчетне алсаң да 18-нче гасырдамы, 19-нчы гасырдамы фәлән татар бае, мәсәлән, шул ук Апанаевлар, Үтәмешевлар, шуннан соң Аитовлар, аларның һәр кайсының исемнәре калган бүгенге көндә, халык сораган микән, халык уйлап утырган микән. Безнең бүген байларыбыз җитәрлек. Ләкин алар үзләренең менә бу хәйриячелек эшләре белән бик күрсәтергә тырышмыйлар үзләрен. Һәркем үзенчә бай, хәтта алай гына түгел. Безнең халыкта кай вакытта ул кайтасың да ул хәзер бөтен кеше дә бай бит инде. Менә мин фитр садакасын бирергә дә кеше таба алмыйм, уйлап барам да, ул да кемгә бирә икән дигән фикерләр дә бар. Сез моның белән килешәсез, менә бай кеше бай, бөтен кеше дә баймы, бөтен кеше дә кушыла аламы бу кешегә? Әллә ул бу элитны дип әйтәбез инде, без аерым кешеләр генә клуб булырга мөмкинме? Бүгенге көндә, әлбәттә, без яхшы яшибез, матур яшибез, безнең ризыкларыбыз күп, яхшы машинада йөрибез. Ләкин тормышта төрле ситуациялар була. Төрле кемдер үзенең ялгышлыгы, кемдер тормыш Аллаһ Тәгалә шундый сынау бирә. Бүгенге көндә кемдер документларын югалтып, шундый хәлгә төшә. Аннан соң инде без беләбез, безнең мәсәлән Казанда шул ук безнең пенсионерларыбыз. Мәсәлән, безнең әле күптән түгел менә шундый бер пунктта бер апа белән таныштым. Ул апа гомер буе укытучы булып яшәгән. Ләкин аның балалары юк, ире күптән түгел генә үлгән, квартирада яши, үзенең пенсиясе квартирада түләргә и дарулар алырга ул апаның әле генә менә күзләре күрми башлаган. Ләкин аның акчасы ризыкка җитми. Чөнки дару кыйммәт, квартираларга түләү кыйммәт, пенсияны үзегез беләсез, ул җиткереп булмый аны. Шуңа күрә алар өчен менә бу көнгә бер тапкыр кайнар ризык килеп ашау, ул алар өчен бер яшәү өмет бирә, ниндидер бер. Алар әле килеп бер-берсе белән шунда сөйләшеп торалар. Теге бер-берсенең хәлләрен беләләр көн саен. Искәртеп үтәргә кирәк, бу җыл ризыкның порциялары, анда хәләл бөтен ит, анда бөтен ашау хәләл.
хәләл безнең. Анда порцияларда салат, полноценный безнең салат бара. Җылы ризыктан анда кайнар аш бара. Кайнар ашта обязательно аның сыйыр ите булачак. Һәрбер әби бабайлар, күп кенә Казанда яшәүче әби бабайлар әле ит ашый алмаган әби бабайлар да бар. Шуңа күрә алар бу приют человека точкаларына ник киләләр, алар кайберләре килә ит ашарга. Шуңа күрә бу аның тоже бер Үзенә күрә бер бәйрәм ясарга үзләренә, әйме? И менә без үзебезнең клубның максаты итеп алдык. Менә клубта бит благотворительный организацияларда төрле проектлар, күп проектлар алар, күп эш белән шөгыльләнәләр. Без алдык бер генә проектны. Без менә шушы приют человекны, кешене ашату Татарстан буенча, менә шушы максатта без җыелабыз. И безнең бөтен теге ай сайын җыелган акчалар шушы проект өчен генә барачак. Бу теге минем акча, минем дә түгел, бу коммерческий проектта түгел. Ләкин без шулай ук шушы эшмәкәрләргә шундый даирә бер-берсе белән аралашып, бер-берсе белән тәҗрибә уртаклашып, бер-берсеннән сатып алып, тагын да үзләренең бизнесларын арттырып, безнең инде киләчәктә максатыбыз менә бу иганәчелек эшен тагын да престижный ясап, яшь буын менә килүче, үсеп килүче буыннар, аларда үскәчтән мин дә теге эшмәкәр булып, менә шушы клубка вступать итер идем, шушы абзыйлар шикелле кешеләргә ярдәм итер идем дигән шундый идеология тудыру безнең тагын икенче максатыбыз. Амин, шулай булсын, изге эшегез дәвамлы булсын, уңышлар юлдаш булсын сезгә. Аллаһ рәхмәтеннән ташламасын. Амин. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Җәнлектә күрешик.